Вәсилә Фәттахова башкарган «Туган як» җыры кыска гына вакыт эчендә хитка әверелә. Әлеге җыр безнең 3нче гимныбыз кебек. Сүзләр авторы Гөлнара Рәшитова җырны 19 яшендә 90нчы еллар азагында иҗат итә. Язылгач, ул озак еллар җырланмый ята. Чөнки беренчедән бу темага алмаслары килми. Икенчедән, аның аранжировкасы ул замандагы аранжировкалардан шактый аерылып тора. Чөнки композитор Урал Рәшитов аны махсус шулай иҗат итә. Җырның хит булып китүе аранжировкага бәйле түгел дип бәхәскә кергән була. Җырны язганда да балалар өчен булыр дип уйлыйм. 2002 елда сәхнәгә менгән «Туган як» җыры шундук халык мәхәббәтен яулый. Җыр чыннан да татар сәхнәсенә яңа сулыш алып килә. Монда без татар күңеленә якын булган баян моңнарын ишетмибез. Тик монда Вәсилә Фәттахованың чишмә суы булып агылган үзенчәлекле чиста тавышы һәм иҗатчыларның яңа алымы бар. Айдар Галимов бер әңгәмәсендә: «Бу җырны Урал Рәшитов башта миңа бирмәкче иде. Тик Вәсилә Фәттахова башкаруында җыр әһәңлерәк яңгыраячак дип, җырны аңа тапшырдык» ди. Әлеге җырның тарихы шундыйрак. Ул безнең күңелләрдә мәңге яшәр.